3, 2, 1. Бу мыгайын цифрлаштыруу йылының иң зур проектыдыр. Ярты ел ишинде түзелген IT парк. Республикада 3-нче, Казанда 2-нчесе. Ул Башкала үзәгендә Кобан буенда урнашкан. Уверен, что новый IT-парк даст серьезный толчок развитию цифровых технологий нашей республики. Даст очень хорошие, привлекательные рабочие места для нашей молодежи и талантливой молодежи, которые будут стремиться попасть в нашу столицу Казань. Как всегда в Республике Татарстан 30 августа. Республикада 30 августта һәр вакытта мөһим объектлар ачыла. Мин горурланам, үзем дә шундый чараларда күп катнаштым. Шундый нәтиҗәле эшләре өчен проект ясаучылар, заказчылар, төзүчеләргә рәхмәт. В открытии объектов республики. IT-паркка күренекле татар галиме Бәшир Рәмиев исеме бирелде. Ул безнең илдә 1948 елда беренче электрон исәпләү машинасын уйлап табучыларның берсе. Бина ачылышына аның туганы килгән иде. Мне оказана великая честь участвовать в знаковом событии. IT-парк ачылышы кебек мөһим вакыйгада катнашу минем өчен зур дәрәҗә. Бәшир Рәмиев үзе зур галим, уйлап табучы, әле танылган татар шагыйре, эшмәкәре, дәртмәннең оныгы да. Алар барысы да тумышы белән татар җиреннән. Алга Татарстан, алга Казан. Алга Татарстан, алга Казан. Яңа IT-парк 47 мең квадрат метр мәйданны били элеккесеннән 1,5 тапкырга зуррак. Монда бизнес-инкубатор, цифрлы китапханә, конференция заллары, 3-нче каттан резидентлар өчен офислар башлана. Беренче катта спорт залы, сатучысы скибет, ресторан, кафелар, шулай ук балалар өчен технопарк. Монда сабыйлар да үз виртуаль дөньясын булдыра ала. Киберспорт буенча арена да бар. Каша минем путь башланды, бу әйберләр булмады, к сожалению. Хәзер монда күп компьютерлар бар, хәзер монда кешеләр утыралар, хәзер монда бик матур урын монда. Бүген республикада IT тармакта 3000-га якын оешма, 40 мең кеше эшли. Янәшәдәге 2 IT парк якындагы бизнес үзәкләрендә кертеп, монда IT квартал барлыкка килә. Меңьеллык паркында цифрлы технологияләр буенча гаилә фестивале узды. Оештыручылар күргәзмә, робототехника казанышлары, цифрлы сәнәгать мөмкинлекләрен күрсәтә. Мы должны понимать, даже вот взрослые люди, как мы должны уметь пользоваться всеми цифровыми технологиями. Но наша молодежь, она очень продвинута. Даже здесь мы получили очень хороший ликбез, какие возможности, что это есть. Мәгариф, сәнәгать, икътисад һәм медиа өлкәдә яңа эшләнмәләр тәкъдим ителә. Менә күршеләр өчен социаль челтәр булдырганнар. Социальная сеть для соседей. Ул кеше эшмәкәрлекне үстерү өчен кулай, торак коммуналь тармак хезмәтләре барысы да бер тәрәзәдә. Электрон формада милекчеләр җыенын үткәреп була. Яшәүчеләр кайда булса да үз тавышын бирә ала. Это инструмент проведения общих собраний собственников в электронной форме. Монда бөтен кеше кичкенәдән башлап олыга хәтле үзенең куллары белән тотып карарга мөмкин, үзенең күзләре белән карарга мөмкин. Атмосферасы шундый бик шәп. Бөтенесе кызык, бөтенесе әйбәт. Килеп үзегез карагыз име? Һәм үз күзләре белән күргәч бүтәнчә күренә ул. Президент яшь белгечләргә Бәшир Рәмиев эшен дәвам итүләрен теләде. Бүген ачылган IT-парк һәм мондагы шартлар Казанда 2024 елда узачак киләчәк уеннарына әзерләнү һәм уздыру урынында булачак. Гөлнас Сайфетдинова, Данил Филатов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.